Хәйрле кич. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Иртәгәдән рейска чыкмый. 3-нче номерлы трамвай маршруты ни өчен туктатыла? Күлмәктән туган сәнәгать зонасында КАМАЗ белән ладылар күзбәрелеше. Ремонтка әзерлек. Түбән Камада фонтаннар торышын бәйлиләр. Тиеннәр үй туен бәйрәм итә. Тиеннәр өчен ояларны Түбән Каманың мәктәп укучылары ясый. Гаилә паркына яңа оялар кайткан. Бәйрәмгә чакырып калалар. Элекке гореф-гадәтләрне саклап, эзгенә замадан калышмыйча, Кызыл Чапчак авылында балалар сабантуе узачак. Иртәгәдән 3-нче номерлы трамвай маршруты рейстан алына. Моның сәбәбен пассажирлар саны аз булуы белән аңлаталар. Исегезгә төшерәм, әлеге вагон сәнәгать зонасына кадәр хәрәкәт итә. Эш шунда ки, предприятие хезмәткәрләреннән кала. 3-нче трамвайдан поликлиника йөрүчеләр дә куллана. Аларга нишләргә? Безнең төшерү төркеме белеште. Күндүзгү берләр трамвай ичендә пассажирлар аз түгел, тик бу шәһәр ичендә генә ди кондуктор. Гадәттә базар тукталышыннан соң 1-2 генә кеше кала. Шуңа да 1 июльдән 3-нче номерлы маршрутны рейстан алырга дигән карар кабул ителә. Әлеге трамвай сәнәгать зонасына кадәр хәрәкәт итә һәм ул Түбән Кама Нефтехим хезмәткәрләре өчен каралган, тик соңгы елларда әлеге төр транспортка ихтыяҗ кимегән, өстенлек автобусларга бирелгән. Нижнекамск Нефтехим осуществляет поэтапное улучшение условий труда. Түбән Кама Нефтехим предприятиесе үз хезмәткәрләре өчен эш шартларын яхшырта, шуларның берсе искергән автобуслар урынына заманча уңайлы яңа транспортлар сатып алына. Нәтиҗәдә трамвайда йөрүчеләр саны кими. Эш шунда ки, предприятие хезмәткәрләре Әрнән кала 3-нче маршруттан поликлиникага йөрүчеләр дә куллана. Алар уңайлыгы өчен 1-нче номерлы вагон кала. Әлге маршрут шәһәрне көненә 3 тапкыр йөрүп чыгачак, елларда да эшләячәк, дөрес бер рейска кимрәк, хәрәкәт итү графигы экранда күрсәтелгән. Гүлия Нигматуллина, Светлана Шумкова, Булат Әбделманов, НТР яңалыклары. Июньнең соңгы көнендә Түбән Камада берничә җитди юл хәлакәте теркәлә. Беренче очракта велосипедчыны бәрдергәннәр, икенчесендә КАМАЗ белән Лада Ларгус бәрелеше. Нәтиҗәдә җиңел машина шоферы хастаханәгә озатыла. Аның хәле ничек? Аварияның сәбәбе нәрсәдә? Хәбәрчебез белешеп кайтты. Лада Ларгус Тимир Томур үйіміне өрлі, аның шоферы мұғжиза бләнгін әйсен қола. Юл транспорт хәлекеті сәнәғат зонасында бола. Шоқитлар сүйлі өнші КАМАЗ қоршы яқпаласаға шыға, хәм жиңіл машина блән бәрілеші. Ну, впереди две легковых машины тормознулись. Там еще экскаватор тоже был. Ну, вроде решил объехать. Не видно было, я выруливаю, я навстречу летит. Заметил просто. Аварий нәтиҗәсендә Лада Ларгус машинасы юл буендагы тимер калайга кысылып сытыла. 64 яшлек йөртүченең аягысына күкрәк читлеге җәрәхәтләнә. Аны тиз арада хастаханәгә озаталар. Хәзер зыян күрүче табиплар күзәтү астында. Бүген иртәнге сәгать 7-де Южный юлында КАМАЗ автомобиленең 59 яшьлек йөртүчесе беренче мәгълүматлар буенча каршы як полосасына чыгып, Лада Ларгус автомобиле белән бәрелеше. Лада Ларгус автомобиле белән 64 яшьлек ир идарә итә. Әлеге авария нәтиҗәсендә Лада Ларгус автомобиленең йөртүчесе тән җәрәхәтләре белән дәваханәгә озатыла. Хәзер әлеге юл транспорт хәлакәтенең барлык сәбәпләре ачыклана. Статистика мәгълүматларына караганда, соңгы 6 ай ичендә Түбән Камада 72 авария теркәлә. Аларда 4 кеше үлә, 101-е төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләр ала. Юлда бәхетсезлек очракларын булдырмас өчен ЮХИДИ хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә игътибарлы һәм сак булырга, барлык кагыйдәләрне төгәл үтәргә киңәш итә. Альбина Вәлиева, Вера Моратова, Булат Әбделманов, НТР яңалыклары. Шәбия урамындагы ташландык шишмәне рәткә китерделәр. Бүген әлеге мәйданчыкта торак коммуналь хуҗалыгы департаменты һәм идарәче компания хезмәткәрләре эшләде. Алар янәшәдәге ботак куакларны кисеп, территорияны себереп кенә калмыйча, шүпләнгән шишмәнең суын да суыртып карадылар. Тик ул тыгылган булып чыга. Шуңа да эш мәшәкатьләрәк була һәм өстәмә чыгымнар таләп итә. Эш шунда ки, әлеге территорияның хуҗасы юк. Шуңа да аны тәртипкә тоту өчен җаваплыны ачыкларга кирәк. Шәһәр хакимиятендә моның белән шөгыльләнергә вәгъдә иттеләр.
İşini tağında gadirek hem tizrek başkarıp şiğarıp bulaşaq. Tübyan kamlalar 2G 0 dalçı amnistiyası mümkünlüğünden faydalana olam. Federal zakon 1 iyulden gəmelge kere. Onun boyunca boğuşaçılıq şəxsi turaq tüzülüş için birilgən jir kişerliklerinde urnaşkan turaq hem boğuşa yurtların resmileştirirge mümkün. Bina 1998 yılının 14 mayına kadar tüzülgən buluğu şart. Hem millik devlet hem municipal bilemelerde urnaşırığa tiyiş. Remontka hazırlık işleri başlana. Bilgiçler fontanlar turuşun beylevüge kirişe. Tekşirip çıkandan son kapital remont için şığımlar isimligin tüzüleşek. Misal için Limay skverindağısına 5 yıldan artıq tek bir topkırda tüzüklendiri ütkerilmegen. Başka fontanlarının da turuşu maqtanırlık tügel. İsepleu tamamlanğaş ekrinlep işke kirişecekler. Әлігі тема турында бізге телевизор қараушылар хабар итті. Сіздің де сүйлер жаңалықларыңыз, ортақлашыр хабарларыңыз болса, шолтыратыңыз, язығыз келегіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібере аласыз. Оның номері 8917-93-73-077. Ғойле парқында яшаушы тиінлерге яңа ұялар ілгенлер. Бу кимиру жәнліклерінің соны ортуы білен бәйлі. Қазір парқа 30-ға йоқын зур құйрықлы елешкен. Білгішілер әйтуінше, бірідегі мүхит оларға келіше. Шоңа да тиінлер үрші. Хайванларға ұяларыны кімнер ясаған хәм оларыны нинди икенін бізнің түшір түркімін көріп қайтты. Ғойле паркында яшаушы тиіндеріні қырғы хайуанлар деп отарға тіл де бармай. Зур құйрықлы кемірушілер, еркінлеп күшілер янында үрелер, хәтті ял итушілерінің қолларына да келелер. Біз ең бірінші үйден шыққанда шунда келеміз. Белі чық посмотреть деп, бұл өзіміз шейінді. Ondan sonralarını korabiz. Kurgende büyük süyünler olar. Şul katlı süyünler eğitip bitirgisiz mi ne? İşi onda büyük yaşı hatın kızlar yürü. İşi startıp, tozartıp. Ne olarga büyük zor rehmet indi bu olay işlegenler için. Bu günlerde tiyinler için tağın bir zor iş işliler üsteme yana uyalar urnaştırılan. Bilgişler eğitüğünce sınğı orada hayvanlarının sonu ortıp 30'a jiten. Şuna dağlar yana uya hem tuklanı urnarına muhtaj bula. Тейнер үшін ұяларыны Түбенкамының мектеп оқушылары ясы хам ғойле паркында мінә шушынды шиста ағаштан ясалған 14 ұя барлыққа келен. Әйтерге керек ол йымшақ хайуанлар үшін бик тә оңайлы болып санала. Ғойле паркының бір үзіншелігі болып тұра. Шыннан да кішілер яратып келелер. Аларыны мақсус ашаталар, ашат орындары бар. Енді міне тағын яңаларын ясап тұралар. Мында енді мектеп балалары қатнашы білән, ярдәмләре білән ұялар ясалды. Бұл ұяларда енді тейнерінен түгел, енді kuşlar da aşı, şulay kugarşınlar da. Hem indi bu tiyinlerini korağa, şundan da yakın tire şehirlerden kireler. Şoldan, Zeyden, Oznakay'dan kireler. Ғойле паркына тиіндеріні 2017 yılda қозаннан алып қойталар. Башта алар ябық ұядағына яшы, еленгеш кемірушілеріні ерікке шығаралар. Білгішілер, тиіндер, яңа ұяларға тез еленірді фикірлей. Рушне Сибатова, Максим Лепин, Булат Абдельманов, НТР яңалықлары. İkinci mektep okuşuları burınğı ғырып ғадәтлер білен танышы. Яшүсмірлер Олабуға районында узған Иван Купала бейрәмінде қотнаша. Әлігі шораны Захаровлар ғойләсі ұйыштыра. Йола құшқанша егітлер қызлар ұшақ үстінден секіре. Қарашқыға ұт түрте. Үләнлерден тәқиелер үре. Хәм шуларыны суға тошлый. Олар ирақта юссе, ғүмір ұзын хәм бәхетлі болыр деген шану бар. Мұнда Йоршалы Олабуға әлмет yaşavçıları da kile. Beyrem mizgillerin Tüben Kamı'nın kino mektebi tüşürü. Eligi filmini NTR kanalında kora bulaşaq. Müzik
3-ші июльде Қызыл Шапшақ ауылында балалар сабан туйы ұзашақ. Бейрәмнің түп қунағы жыршы Сәйде Мұхамеджанова. Ойынларда қатнашушы балаларыны теке, велосипед, заманша колонка, телефон, хәм башқа бөлекләр көтә. Бейрәм малайлар қызлар үшін генә түгел, әти әнилер, әби бабайлар үшін дә мавықтыргыч булачақ. Жирле жыршылар Айзат Шайхыдинов, Марат Файрушин, гармунчылар чыгышлары да көтелә. Бәйрәм турында тулырак көн темасы тапшыруында карагыз. Студия кунагы бүтүн дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге башкарма директоры Вәсилә Исмагыйлова. Анда шундый матур иңеш. Тау. Анда үткәрелгән инде ул, без аны яңартып үткәрергә уйладык. Шул Кызыл Шапшак булган сабантуйны шунда ук оештырырга дәвам итеп, әзрәк кенә бүтәндерелерәк форматта, элеккеге гырыф гадәтләрен саклап, әз генә замандан калышмыйча бәйрәмне оештырырга булышабыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, борчылмагыз. Безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте чәнәлләрендәге НТР Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Бүгенгә менә шулар. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз. Иртәгә 1-нче июльдә Түбән Камда болытлы көн, яңгыр яу ихтимал, көндез температура 17, төнлә 10 градус җылы булачак. Йолларда алмашынучан болытлы һава торышы сакланачак дип җиткерә синоптиклар.